кыздар сигә, сиккәннәре белән бирнәлек. Апайымны былтыр һорашты, әле яшерәм. Нимәне? Сана юлы төшкәс, вәт күрдә тор, яңа килерләр яусылар. Телләреннән балдар тамыр, имеш. Бездә аккош, һездә аксы бар. Кис утырып кыздар сигә, бидәкләргә ялгап бидәкте. Бидәкләре ебек йорда ябыла, тик йырдары үзәк үләкте. Мин иланым, был кис кабатланмас, кире кайтмас инде был моңдар. Кыздар йырлай, хандыгастың нигә? Яшь түккәнен белмәй былбылдар. Кистәр кабатланмай, моңдар кайта, урап кайта икән бер талай. Күп нурдар үткәс, шул йыртагы, йөрәгемне телдә урталай. Хәдер бик зур инде, бөтә дөнья минең биләмем. Бер кисәмен түгел, бар гомердең ике килмәүләрен беләмен. Шуңа күрә үкһеп кенә түгел, үкреп илаһам да ерлек бар. Иламайым, сөнки сабырлык бар, сабырлыкка тиңдәш ирлек бар. Иламайым, фани дөнья аял, ысык яна яшел үләндә, таң нурына кунып, ят тургайы, тәүге йырын йырлай түбәмдә.